Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сабаhlык нары телевидениесе сезне бүген 20 апрель җомга көн чыгарылышын карарга чакыра. Одна информацион программасында тәкъдим ителәчәк темалар турында кыскача. Чисталыкны булдыру үзебездән тора, экологик икайлык дәвам итә. Солдат хатларында тарих, Бөек Ватан сугышы фронтларыннан килгән хатлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Кичә Йошкар-Ола Идел буе дәүләт технология университеты белгечләре Саба урман хуҗалыгының лесхоз селекция ырлыкчылык үзәгендә бүгенге чорда актуаль технология үсентеләрне ялгау юлы белән үстерү буенча мастер-класс үткәрде. Мастер-класс барышын Әлфия Мөбәрәкова күзәтте. Саба урман хуҗалыгының ырлыкчылык селекция үзәгендә ел сайын 12 миллион агач үсентесе үстерелә. Алар республикабызның төрле урманчылыкларына озатыла һәм яңа урманнар үстерү өчен алтын фонд булып тора. 18-19 апрель көннәрендә ырлыкчылык үзәгендә чыршы нарат үсентеләренә прививкалар ясау буенча махсус укулар үткәрелде. Анда Саба, Койбыш, шәһәр яны урман хуҗалыгы һәм Яшел үзән урман хуҗалыгыннан килгән белгечләр бар иде. Агачларның гомере озын, үзләре нык һәм яхшы үссеннәр өчен урман хирургиясе дәресләре зур җаваплылык белән үтте. Бүгенге процесс безнең берничә өлештән тора. Ягъни мәсәлән, без бүген җыелдык, беренче чиратта прививка дигән эшләр алып барырга. Яңа үсентеләргә киләчәктә яхшырак үссеннәр өчен, алардан яхшы орлыклар җыеп алсын өчен без агачка прививка дигән әйберләр эшлибез. Моның асылында тора агачның бер өлешендә кисәләр. Шул өлешне яхшы агачлар, урманда яхшы агачлардан җыелып алган ботаклардан аерым бер өлешен кисеп ялгыйлар агачка. Ягъни мәсәлән, тамырлы өлешен агачның үске ылыслы өлешен бүтән агачны ялгыйлар дигән факта була. Менә шундый эш алып барыла. Бу эш бик четерекле, әйтергә була, хирургик ысул белән эшләнә. Прививка ясаган 100 агачның 80-е үсеп китәчәк. Белгечләр моңа гарантия бирә. Дәресләрне Йошкар-Ола шәһәреннән техник университеттан килгән доцентлар алып барды. Сабинского, и других лесхозов Республики Татарстан прививочным работам. Значит, для чего это надо? Значит, вот то, что прививают работники лесхоза, это веточки, или как мы называем черенки, собранные с плюсовых деревьев ели, значит, вашей республики. Значит, что такое плюсовое дерево? Это лучшие деревья, которые были отобраны в ельниках республики. То есть они имеют большую высоту, больший диаметр, наилучшее качество ствола. Значит, во-первых, для того, чтобы сохранить вот этот генофонд деревьев, потому что вы знаете, проблемы, значит, утраты генофонда, он существует повсеместно во всем мире. Вот, значит, сохранить генофонд этих плюсовых деревьев. И в данном случае, значит, проводятся прививки. Вот вы видите сеянцы, на сеянцы в кассетах. Так, значит, вот их привьют. Значит, мы надеемся, что приживутся, и после этого будут высажены на лесосеменную плантацию. Идея этой лесосеменной плантации следующая. Значит, вот в одном месте высаживают потомство вот этих плюсовых деревьев, они между собой будут переопыляться и давать семена улучшенной селекционной категории. Вот, то есть это вот шаг к получению селекционно улучшенных семян. Это вот очень актуальная, важная проблема. Ну вот она решается вот таким образом. Укуларның барышы белән танышырга Мәскәүдән Россия урман хуҗалыгы вәкиле Алексей Шаронов та килгән иде. На этом центре выращивается ежегодно до 12 миллионов посадочного материала с закрытой корневой системой. Также имеется на нем цикл переработки семян. В Российской Федерации из 5 существующих подобных центров этот является наиболее мощным и крупным, оснащенным современным техникой и оборудованием. Безнең лесосеменной селекционный центрны менә Мәскәүдән килгән безнең кунакларга күрсәтергә. Аннары инде безнең икенче көн бара менә прививка дигән нәрсәне алып барабыз.
агачларны прививать итеп, генетически улучшенный посадочный материал дип русча әйткәндә инде менә шундый материаллар, шундый посадочный материал әзерлибез. Ул безгә ни өчен кирәк? Без лесосеменной селекционный центрда менә орлыкларны, агачларның орлыкларын СУНС дивизинде с улучшенными наследственными свойствами кулланабыз. Алардан әйбәт посадочный материал алу өчен. Аның өчен менә специалистларны без лесничестволарда чакырдык. Безнең лесной колледж Лубянский, аннан специалистлар һәм укучылар килде. Һәм Поволжский технологический университеттан чакырдык. Без ничек дип әйтик? Белгечләрне алар безгә бу эш белән инде булышалар. 1 апрельдән 1 июньгә кадәр Татарстанда шул исәптән безнең районда да чисталык 2 айлыгы игълан ителде. Бу чорда районның барлык оешма предприятиеләре, мәгариф учреждениеләре, авыл җирлеге коллективлары үз территорияләрен кыш буе җыелган чүп-чардан җыештырырга, яшелләндерергә, бина корылмаларны төзекләндерергә бурычлы. Теманы Гөлназ Вахитова дәвам итә. Кар эри башлауга ук тирә-юньдә кыш буена җыелып барган чүп-чар баш калкыта башлады. Бойлар сабасы урамнарында бу уңайдан күзгә ташланырлык чүпкә күмелгән урыннар юк. Тик шулай да район кулланучылар җәмгыятенең пекарня ишегалды игътибар таләп итә. Халык телендә Америка клёны дип йөртелүче агачларны кисәргә, чүп-чарны җыештырып алырга кирәк. Табын күрке булган икмәк пешерелүче бинаның ишегалды мондый хәлдә каршы алгач, борчу барлыкка килә. Сабатрак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре һәр көн иртәнге сәгать 5тә үк район урамнарын чүптән җыештырырга чыга. Рейд вакытында да без 3 хатын-кызны очраттык. Безнең Сабатрак коммуналь хуҗалыгына Соба бистәсен чистарту, яшелләндерү, чүпләрдән арындыру эше тапшырылган инде. Бүгенге көндә менә кыштан калган чүпләрне җыештырабыз, тротуарларны себереп, контейнер кырларында чыккан чүпләрне инде Собабыз içinde 3 мусоровоз авылларда җыя торган бер КАМАЗ мусоровозыбыз бар. Чүпләр җыябыз. 3 кыз көндәлек Соба içinde карасына чыккан чүпләрне җыештырып торабыз. Урамнарны себерәбез. Менә бүгенге көндә курган агачларны кисү эшен алып барабыз. Олданрак кына агачларны формировка дип әйтгәндә тигезләп чыгып, андый эшләр шабалдык. Шул көндәлек чисталык буенча җыештыру, яшелләндерү, Собабызны моторлау буенча эшлибез. Урамнарга куелган контейнерларга киселгән агач, куакларны, төзелеш материаллары, йорт җиһазлары һәм башка шундый зур күләмле әйберләрне чыгарырга ярамый дип күп тапкырлар әйтелсә дә, халык бу мөрәҗәгатьне әле һаман да күңеленә салып куймый күрәсең. Обезная урамындагы контейнер моның беренче мисалы. Юл өстендә каралмаган бакчаларда очрый. Узган ел хуҗалары пешәндә чәчмәгән, яшелчә, җиләк-җимештә утыртмаган. Чираттагы тукталышта без төнге кунаклардан калган чүпләргә тап булдык. Контейнер кырыена тачка белән опилка, ширгән бәрәңге, аның сабакларын алып чыгып бушатучылар да юк түгел. Подстанция артындагы Дуслык урамы чатында да безне тәртипсезлек каршы алды. Әлеге техникада эшләүче шоферлар таң белән бергә турып эшкә чыга һәм көн дәвамында алар район урамнарындагы чүп контейнерларын чистартып йөриләр. Халыкка әйтәс килгән сүз, менә кырыйга ташламасыннар, контейнерга салсыннар, бөтен чүп кырыйга ята, чүп ята күбесе. Чүп көн сайын алынып тора, көн сайын йөрибез инде без. Совет урамының чүп контейнеры янында теплицадан калган поликарбонатка, Ленин урамында исә без хәтта иске чемоданнарга да тап булдык. Урамнарыбыз чиста, капка төпләре елмаеп, көлеп хуҗаларын данлап торса, үзебезгә рәхәт. Яшь әни Алсу Валиева шундый фикердә. Көн сайын урамга бала белән чыгабыз. Аллага шөкер, урамнарыбыз чиста, Собабыз бик матур. Безгә инде чиста булгач, матур булгачны үзебезгә рәхәт, балаларга да рәхәт. Менә өмәләрдә катнашырга яратасызмы? Яратабыз, эштә вакытта гүл чыгайык.
Үзебезнең территориядә инде юқорындагы Гөлчистар тотып торабыз, Аллаһка шөкер. Уңган йорт хуҗасын капкасын ачып кергәнче үк танырлык булсын иде ул. Битарафлыкны төзәтер вакыт җитте. Санитар-экологик чисталык 2 айлыгы кысаларында рейдлар уздырылып торачак. Моның белән бер рәттән Бойлар Сабасы урамнарында агач кисү эшләре дә дәвам итә. Һәр ел инде без карт агачларны, кешенең гомеренә куркынычсызлык тудырган карт агачларны, кешенең гаризалары буенча кеше гражданнар территориясендә булган агачларны дагы конкурс нигезендә без 301 агачка һәм кустарникларга корчеваниялары белән тамырыннан алулары белән бергә апрель айында коммуналь хезмәткәрләре моны конкурста отып, алар апрель башында эшне башладылар. Һәм хәзерге көндә дә инде менә күреп торасыз, агач кисү дәвам итә, ахыргы этабына керделәр. Шунлыктан без булды инде төрле сүзләр, ник кисәсез, тегеләйме, булаймы дигән сүзләр әйтеп күрсәткәч инде аннарын күбесе аңына килеп инде ярар, әйбәт була икән дип тә әйтүчеләр булды, дулаучылар да булды. Алга таба инде без шушындый әле безнең бар карт агачлар, алар урынына инде без халык белән берлектә сөйләшеп, кустарниклар, миләш агачлары, шундый җиләк-җимеш агачлары утырту буенча урамнарга эш алып барабыз. Һәр ел инде без урамна этаплап агачлар утыртабыз. Алга таба дагы шушы сабаны яшелләндерү буенча шуның өстендә эшлибез. Барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык, авыртмыйча бергә эшләп яшәргә язсын. Җитәкчеләр районның үзәк китапханәсе каршында үсеп утыручы карт сирен агачларына да якын киләчәктә алмашка туе агачлары киләчәк дип ышандыра. Бәла каза тудырмый, кар сулары да агып китте. Табигатьтә яз, бу яшәрү, яңару, уңай якка үзгәрү вакыты. Узган атнада Татарстан Республикасының кадрлар резервы проектында катнашучылар Саба гимназиясында Татарстан минем йөрәгемдә дип аталган чара үткәрде. Әлеге тарихи патриотик чара турында Гөлшат Галиәкбәрова тулырак сөйләр. Татарстан минем йөрәгемдә дип аталган әлеге акцияның оештыручысы Казан медицина университеты студенты Раина Латпулина. Ул кадрлар резервы проектында катнаша. Әлеге проект кысаларында балаларга патриотик тәрбия бирү һәм тарихка карата кызыксыну уятуда барды ишараны оештыручыларның берсе Раина Латпулина. Я очень много общаюсь с детьми, со школьниками и со взрослыми. Также занимаюсь общественной работой. И я столкнулась с проблемой в том, что у нас очень много даже взрослых не знают, допустим, символов Казани. Часто путают Зеланта и Акбарса. А патриотов же нельзя сделать за один день, и поэтому я считаю целесообразным растить их с самого детства. То есть 5 класс – это тот самый возраст, когда дети уже выходят из детства и начинают уже задумываться о своей роли в мире, в частности, в своем государстве и в республике. Поэтому это, наверное, очень вовремя и важно сейчас этим заниматься. Я решила приехать к себе в родной район, в Богатые Сабы. У меня мама из Сабов. Вот, я выросла сама здесь, поэтому сюда. Татарстан минем йөрәгемдә акциясында Казан мәктәпләрендә укучы 200 укучы катнашып өлгергән инде. Саба гимназиясында исә бу чарага 5-нче сыйныф укучылары җәлеп итилде. Шара барышында укучылар Татарстан Республикасының дәүләт символлары, истәлекле урыннары һәм башкалар турында белә алдылар. Туган төбәгебез турында ребуслар, кроссвордлар шиштеләр. Команда булып эшләү укучыларга аеруча ошады. Миңа бөтен әйбәттә күңелле булды. Иннополис бик матур шәһәр икән, кроссворд чишүдән бик ошады. Команда белән эшләсәң бик рәхәтрәк, үзең генә уйласаң бик тә авыр. Команда белән булсаң яхшырак, бөтен кеше бөтен әйберне белә, сиңа булышалар. Мин кайберсен беләм белән яңасында өйрәндем. Минем Казан шәһәрендә булганым бар, минем аларны күргәнем бар. Bizim tarih dərsindən Xəlимə Səxəviyevə görə ул бик әйбәт укучы һәм күп белемнәр бирә. Татарстан минем йөрәгемдә акциясын үткәрүдә Саба районы хакимиятенең ярдәме зур булды ди оештыручылар. Гомумән укучыларга үткән тарихыбыз, хәзерге дәүләтчелегебез турында мәгълүмат җиткерү, ватанпәрвәр шәхесләр тәрбияләү һәр чорда да үзәктә торган мәсьәләләрнең берсе. Татарстан Республикасының кадрлар резервы проекты да моңа үз өлешен кертте. Biz o'zimizning ilibizning, o'zimizning tug'an yoqning tarixini hech cheksiz bilirga tiyishmiz. Mana maktab programmasida ko'rib turamiz, kundan kun darslari, vaqtlari azaya.
Инде без үзебезнең әти-әниләребезне, әби-бабайларыбызны кем булганнарын, кайда яшәгәнен, татар халкы каян килеп чыкканын һич шиксез белергә тиешбез. Кеше үзенең кем икәнен, каян чыкканын белмәсә, ул фундамент дигән сүз, ул фундаментсыз яши алмый. Шуңа күрә бу проектның уңай ягы шуннан күрәм мин. Бу проектның киләчәге бар. Ул класстан тыш бу вакытларда да бу проектны уздырырга була. Һәм менә бу бүген 4 класс балалар үтсә, укучылар үтсә проектны, аны бөтен мәктәпләр район масштабында да үткәрергә була. Әзер биремнәре бар, шул биремнәрне чишеп, балалар гимн тыңлыйлар, балалар гимнның сүзләрен өйрәнәләр, ятлыйлар, флаглар, символикалар сорауларына җавап бирәләр. Акцияны оештыручылар төрле методлар һәм замана технологияларын кулланып, үз максатларына ирештеләр дип әйтергә була. Сәләтле һәм талантлы балаларны барлаучы без бергә балалар халык иҗаты фестиваленең зона туры бу атнада Саба районында үтте. 7 районнан килгән балалар мәртәбәле жюри каршында сынау тотты. Район мәдәният йортыннан безнең хәбәр. Балалар арасында үтүче әлеге мәдәни чара тантаналы шартларда ачылды һәм яшь конкурсантларны район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов сәламләде. Уңышлы чыгышлар теләде. Билгеле безнең республикабызның илебезнең киләчәге бу безнең үсеп килүче буыннардан тора. Һәм инде менә талантлы булган балаларны табу, аларның талантын да үстерү юнәлешендә безнең республикабызның мәгариф министрлыгы үзенең күп кенә зур эшне алып бара. Конкурсларны күпме кирәк булса да уздырып була, аларның санын да арттырып була, күләмен дә арттырып була. Моны һәр вакытта да инде узыла торган конкурсларның аның нәтиҗәсе, сыйфаты булырга тиеш. Мин инде шундый теләктә калган, менә бу конкурслар киләчәктә аның сыйфаты тагын да артыр. Татарстан Республикасы фән һәм мәгариф министрлыгыннан килгән һәм шулай ук конкурста катнашучыларны һәм жюри составын сәламләп чыгыш ясаган Роза Шәяхмәтова бу бәйгенең максатын беренче чиратта татар мәдәниятен, тарихын үстерүдә дип билгеләп үтте. Балалар үз милләт тарихын, гореф-гадәтләрен белергә тиеш ди ул. Чынлап та менә бу Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан үткәрелә торган республика күләмендәге шундый зур фестиваль. Аның исеме бит инде без бергә дип атала. Балаларны халык иҗат конкурсы дип әйтегәндә. Фестиваль дип әйтәбез, чөнки аның номинациялары күп. Ул бию булсынмы, ул нәфис сүз булсынмы, театрмы, вокалмы, барысы бергә. Максаты нәрсә? Иң беренче максат безнең бит Россия күләмендә һәм Татарстан күләмендә тәрбия стратегиясе бүгенге көндә бар. Ул тәрбия стратегиясе 25нче һәм 30нчы елларга кадәр төзелгән. Стратегиядәге менә шу каралган барлык максатлар баланы бүгенге көндә ни рәвештә тәрбияле иттереп үстерергә мөмкин. Бу фестивальнең максаты исеме әйтеп торганча инде безнең халкыбызга, я булмаса республика күләмендә яшәүче халыкларга культурасына, мәдәнияте дип әйтик инде, аның традицияларына карата мәхәббәт уяту, хөрмәт уяту, аларны саклау. Фестивальдә Соба, Мамадыш, Әтнә, Балтач, Кукмара, Орча, Теләче районнарыннан килгән искиткеч талантлы балалар чыгыш ясады. Вокал, хореография, нәфис сүз, халык ансамбле, иҗади гаилә, инструменталь ансамбль, мода, театр, рәсем, фото һәм кул эшләре сәнгате номинацияләрендә конкурста катнашучылар кечкенәләр һәм зурлар төркемнәрендә үзләрен сынады. Инде бәяне яшь талантларга Нури Мустафаев, Лидия Әхмәтова кебек республикабызның дәрәҗәле сәнгать әһелләре бирде. Бәйгене Соба районы талантлары башлады. Егет-кызларның җыр биюгә, шигырь сөйләү бию осталыгына таң калырлык. Талантлы яшьләрнең үсеп килүенә күңел сөенә. Сәхнә артында кызу, бәйге тотучылар үз чыгышларына әзерләнә, дулкынланып башкаларның номерларын күзәтә. Тимершык авылыннан килгән Хантимировлар гаиләсе иҗади гаилә номинациясендә катнашты. Иҗади гаилә номинациясына катнаша алмассыз микән дигәч, без инде риза булдык. Бик дулкынланып әзерләндек. Чыннан да җаваплы эш бит инде Саба районы буенча, үзебезнең районыбызны яклаган шикелләрәк тә килеп чыга. Балалар белән, тормыш иптәшем белән бергәләп кабатладык. Җырларны өйрәндек. Татар халык җыры, ай юдерләр итә җырын сайладык. Чөнки ул менә ул хәрәкәтчән, менә безнең балаларыбыз да бит инде өче Аллага шөкер, аларның хәрәкәтләнгәннәрен дә күрсәтәсе килеп, татар халык
milli kiyimleri kiyip менә шушындый чыгыш ясадык. Җырлы гаилә буларак, инде менә балаларны да шушы үзегезнең арттан тарту җайлымы, ничек? Алар сезгә ияреп барамы? Аларның да шундый талант сәләтләре бармы сезнеке кебек? Без җырлагач, балалар да җырлыйсы килә. Конкурсларда бергә катнашабыз шулай. Безнең җырлаганны күреп, алар да безгә иярә. Кай вакытта бераз кирләнсәләр дә, иҗат белән дус яшәргә тырышалар. Бәхетле, нәрсәсен ул бәхет, кайдасын ул, аны кем күргән? Бәлки әле күрүчеләр дә бардыр. Сорап карыйк, әйдә берәүдән, ятим бала әти, әни дияр. Бәхет нәрсә ул дип сорасаң, очка тимергәнне, ипи дияр, байлык дияр, туктан сорасын. Тотып карау аны мөмкин түгел. Күрү кирәк түгел төсендә. Ходай сиңа тормыш гомер биргән. Син бәхетле шуның эчендә. 9 яшьлек Риана да бәйгедә катнаша. Шәмәрдән кызы шигырьләр сөйләргә ярата. Күптән түгел республика күләмендә үткән Дулкыннар бәйгесендә дә катнашып кайткан. Мен бүген фестивальдә шигырь сөйләм бәхет дип атала шулаймы? Бәхет дип атала. Миңа шигырьне сөйләргә өйрәтте Алиса Махфуровна. Мода театры фестивальның үзенчәлекле номинациясы. Соба конкурсантлары милли бизәкләрне оригиналь костюмнарда чагылдырды. Biz бергә дигән конкурска бик теләп катнашасы килде. Чөнки анда без мода күрсәтәбез бит. Нәрсәгә иң беренче туктандык? Мода дигәч, ничектер хәзер бит инде без бик алга барабыз. Компьютер технология бездә бик ише. Шуның өчен без менә фамираннан тилеп карага булып күрмәкләр. Шуннан да алар бик оригинал чыкты. Гырыф-гадәтләрен бик саклап калабыз бит инде. Шуның өчен менә без инде татар кызларны, хәзерге татар кызларны шундый саф, матур дип күрсәтәсебез килде, что алар өйрәнсеннәр, гырыф-гадәтләрне сакласыннар. И шул ук безнең менә стиль, инде ул менә ул таблеткалар, головной уборы, алар бит инде аксессуар дип йөриләр. Алар һәрвакыт шундый эксклюзивно, оригинально и һәрвакытта матур. Менә узак әзерләндегезме шушы конкурска? Нихәтле киемнәр тегәргә җитешкәнсез бит, җитештерергә дип әйтегезләр. Балалар үзләре тырыштымы, ничек ярдәм иттегезме? Бик шуннан да бу конкурсны инде без яңа елхатлык белдек, и сразу әзерләнә башладык. Ни өчен дигән без әле монда аяк киемнәрдә тектек. Шулай безнең тегелде аяк киеме, баш киемнәре. Бүтүнебез бик теләп катнаштык. Ябыштырасы әйберне ул фамиран менә ул ябыштырыла, ул бит инде тегелми. Шулай ук сеттер, стезаль, алар бик актуальны. Шуның өчен аны һәрбер балашыялар бергә эшләдек. Мамадышлылар да фестивальгә зур әзерлек белән килгән. Дусмәт мәктәбе укучылары керәшен фольклор үрнәкләрен тәкъдим итәчәк. Без Мамадыш районы Дусмәт авылыннан килдек. 12 бала белән тәнкәләр ансамбле безнең фольклор коллективы булгач, дуслар белән чырышканда исемле чыгыш белән чыгыш ясыйбыз. Шуның белән әзерләп алып килдек. Бик күп конкурсларда катнашканыбыз бар, гран-прилар алганыбыз бар. Монда да җиңәргә дип килдек. Бәйгенең жюри рәисе Лидия Әхмәтова чыгышларны караганда күбрәк татар халык иҗатына якынрак килүне максат итәбез ди. Бүтән балаларыбыз да безнең талантлы, бүтән якларында килгәннәр әйтик, шибәр дә алар бии дә, алар җырлый да. Алар инде нәфис сүздә бик оста. Менә бүген мода, театр модаларда бик оешкан матур иттереп, һәм менә бик безне гаҗәпләндерде. Гаилә чыгышлары бик искиткеч матур булды. Кичкенә бәләкәй балаларында менә шушы иҗатка алар тартканнар. Шундый искиткеч менә бергәләп шулай иттереп җырлап, матур итеп безнең халкыбызның иҗатын өйрәнеп, менә бергә шундый гаиләләр туа безнең, Аллаһка шөкер дип әйтәсем килә. Бүген инде менә ул иҗатка багышланган менә шушы конкурс. Бүген минем бераз әйтәсем килә безнең укытучыларыбызга, безнең төбәкне, менә һәрбер районның төбәген, аның тарихын, аның йолаларын, аның киемнәрен, инструментларын, аның менә әйтеш барлык йолаларын һәм әйтик мәзәкләрен, әйтик хикаяләрен, сөйләмнәрен, бәйетләрен бөтенесе шул яктан күбрәк өйрәнсеннәр иде. Менә бераз гына стилизациядән ераккарак китеп,
Чөнки безнең стилизациядә созвездие бар, республика күләмендә үткәрелә. Бу инде без бергә дигән конкурс, ул инде күбрәк халык иҗатын өйрәнүчеләр өчен. Шуңа күрә менә безнең шундай ниятебез бар. Һәр елны менә укытучылар белән сөйләшеп, һәр елны күбрәк шушы безнең тарихыбыз турында, ата-бабалардан килгән йолалар, шуларны күбрәк өйрәнсеннәр иде. Мәдәният йорты спорт залында һәрбер районның кул эшләреннән фото һәм рәсем сәнгате күргәзмәсе дә урнаштырылган иде. Һөнәри осталыкны күрсәтүче бу номинация буенча да жюри тарафыннан бәя бирелде. Без бергә балалар халык иҗаты фестиваленең зона турында җиңүчеләр финалда катнашачак. 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышы фронтларыннан якташларыбыз язган һәм сакланып калган хатларны барлауны дәвам итәбез. Бу атнада сәфәребез Иске Кишермә авылында яшәүче Галиевлар гаиләсенә булды. Илдус абый һәм Нурия Пәгалиевлар гаиләсендә әтиләре Госман солдатның әниләре Сарага язган хатлары кадерле истәлек булып саклана. Хатлар инде саргайганнар, еллар тузаны да кунган, кайберләренең сүзләрен дә танырлык түгел. Ләкин хатлар алар мәхәббәтенең шаһитлары булып сакланалар. Бу чыннан да бер семья тарихы, семья реликты дип әйтергә була инде бу хатларны. Чөнки әти белән безнең сугышка кадәр bir 2 yıl, 3 yıl tirəsi tanış bulğanlar. Әти Арча техникумын бетереп, Райфада авыл хуҗалыгы учетчиге вазифасын башкарган. Әни шул вакытта Саба районының Килдебек авылында да, аннан соң инде Лесхоз поселогында шул чорда детсатларның заведующий булып эшләгән һәм еш кына Сабага төрле җимешләр белән җыелышларга килә торган булган. Һәм шушы Сабада безгә 3 буын җыраклыктагы туган тиешле Әхәт абыйлар дигән кешеләр булганнар, мәштүрәттиләр белән. Аларның Васил иде бит инде малайлары, кичкенәләре, пожарный начальник булып эшләде, мәрхүм булып китте, полковник. Шулар Гуршаулардан килгән кешеләрне квартирага кертеп торган булганнар инде. Теге эш белән, җимеш белән килгән кешеләрне, курсларга килгәннәр бит инде укырга Саба үзәгенә. Шунда 9 лап кеше арасында 3-4 кыз дүртләп җигит булганнар. Әти белән шунда танышып, шунда дуслашканнар даган. Әти инде 39 елда хәрби хезмәткә алына һәм ерак көнчыгышка китеп бара. Әни инде Лесхозга дагы детсат ачылып, шунда эшли башлый, Лесхоз детсатында. Госман Галиевка башта фин сугышында катнашырга туры килә, аннары Бөек Ватан сугышы башланып китә. Госман солдатның хатларын Сара бик кадерләп саклый, номерлап җыеп бара. Сугыш кырларыннан язган хатлар бик кыска, өстәвенә цензура сызгалаган өлешләре дә күп. Сугыш чорында кем фронтта нинди кагаз таба алган булса, китап битеме, гәҗит калдыгымы, кайсы населенный пунктта нинди нәрсә җулыга барда хат язасын булса дип бу кагазны хәстәрләгәннәр. Һәм кем ничек булдыралар шушы кагазга язганнар. Кемдер үч пишмаклаган, кемдер менә 4 пишмаклыгын әйтеп шушлайттырып җибәргә менә шушлайттырып кенә җыеп хатларны. Бар менә мондый формада әзрәк инде монсы модныйрак шикелле килеп чыга бит инде. Менә шушлайттырып та төрә белгәннәр хатны сүткәч килеп чыга инде. Бер бит менә шушлайттырып хатларны ачып цензура бүлегендә специалистлар төрле милләт телләрен белгән кешеләр тикшергәннәр һәм хаттан инде дә булса шул чорда кеше белергә тиешле булмаган, яисә дошман теленә кирсә секретный бер ачылмасын дип, хаттагы кайбер мәгънәле җөмләләрне менә шушындый кара сызыклар белән сызып буяп та куйганнар. Менә кыска гына язылган инде моның монсы. Бу 76-нчы номерлы хаты булган булып чыга әнинең. Инде удачныйрак вакыт туры килсә, фронтка безнең үзебезнең илдән инде генштаб кушуы буенча специаль менә шушындый бер бит. Бу ягына хат яза торган чиста ягы, бу ягы инде конвертның вроде бу алгы ягы адрес языла торган, бусы конвертның арты. Шул чор өчен сугышчыларны җиңүгә, өндәргә, фашизмга каршы көчле тырышып сугышырга, үзең аямыйча сугышырга дигән шушындый лозунгылы рәвештә рәсемнәр, сурәтләр белән шушындый бланкаларда өлешенә торган булган әти командир әтине буларак үзенең составындагы иптәшләренә шушындыйларны биргәләгән. Менә кайсыдыр хат шушындый конверт белән дә килгән әтинең.
Сугыш ул аяусыз. Госман да сугыш тамамланыр алдыннан каты яралана. Госпитальдан язган хатлары инде башкачарак. Сугышканда Германия белән Польша арасындагы чиктә Одер елгасын форсировать иткән вакытта безнекеләр һөҗүм итеп барып немецларны кысырклаганда инде снаряд кыйпылчыгы әтинең аягындагы бруч итен җылкып алып китә дигән. Шуннан ул госпитальгә эләгеп 6 ай буе Польшаның Гданьский портында госпитальдә ятып, җиңү бәйрәмен 45 елда шунда каршылый. Менә бу хат инде 4 биттән килеп чыккан. Моңар бер таптырыс түгел, әти безнең Одер елгасын кичкән вакытта Польша белән Германия арасындагы елганы кичкәндә ранен була да 6 ай госпитальдә ята Польшаның Гданьский шәһәрендә. Һәм шушында иркенрәк вакытта булгандыр, нәбит шын дәфтәр бите тапкан, иркенләп утырып язган уланы һәм бик өйрәнеп инде, наверное, кешеләрдән дә өйрәнгәндер инде, менә шулай төрә белгәннәр. Мотор итеп хатны шишмак кына түгел имеш. Менә әнинең инде алгач хатка датасында язып куйган 21 апрельдә 45 елда килгән хат. Әтинең 87-нче хаты дип тә номерлап куяр әни. Госман Галиев 1946 елда сугыштан кайта һәм 1947 елда алар Сара белән өйләнешәләр. 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Башта хатларны үзләре саклыйлар, аннары уллары Илдус гаиләсендә әлеге хатлар саклана. Әнинең әтигә язган хатлары сугышта бәлки әти саклап бара алмагандыр аларны. Мин аларын күрмәдем дә, архив кагазлары арасында андыйны тапмадым. Әти бәлки алып кайтмагандыр да, чөнки күп җиргә туры килгәч, анда ничек сугыш кырында аның ише хатларын саклап бетерү мөмкинлеге булмагандыр. Ну, әни һәрбер хатны җыеп барган. Да зур бер иске журнал амбарны книжка шикелле нигә теркәп, һәрбер хатны ачып җыеп барган. Где-то 128ләп номерлап барылган хатларны менә хәтерлим. Шул әле чумадан менә барылмында, аны дагы ачып алдырак күрсәтермен. Алар сакланган. Алар әнинең үзенең кияүгә чыкканда алып килгән приданный сандыгының төбендә җыелып торган булганнар. Әни белән әти инде бу дөньядан китеп барганнан соң өйдә ялгыз калгач, без инде икенче авылда яши башлагач бит инде бу әйберләрне рассортировать итеп барлап караган вакытта кайсы ташлап буламы, юкмы дигән әйберләрне. Шушы әйберләрне алгач мин бик ниттем. Мәйтәм әти белән әни 7 еллап бер-берсе белән хат алышып торганнар сугышка кадәр һәм сугыштан соң чорларда әле 7 ел сугыш чорында. Мәйтәм бу истәлекне беренчектә югалтырга раймына дип мин үзем алдым да, менә ул хәзерге вакытта тора. Я мәктәп, я музей, я үзебезнең балаларга, оныкларга нәрсәдер бабалары турында, бабаларның бабалары турында, прадедушка була ичендә русча әйтсәк, шушыларны аларның күңеленә сеңдереп аңлатып калдыру өчен мәйтәм кирәк булыр дип моны саклаячакмын үзем исән вакытта. Анда бар хатларда 1-2 хәрефе латинчада кирип киткән, 1-2 хәрефе кириллицада кирип киткән, кайбер сүз кириллица белән язылса, кайбер сүз латин хәрефе белән язылган, или бер сүздә дәген латинда кириллицада булган менә бу талып язган хатлар, шуның өчен укырга бик авыр. Илдус абыйның тормыш иптәше Нурия апа үзе дә фронтовик кызы. Шуңа күрә дә ул хатларның ничек кадерле булуын бик яхшы аңлый. Бик күптән танышмадым, әти-әниләр вафат булганнан соң өйләренә өйдәге бөтен әйберләрне урнаштырган вакытта менә бу хатларны мен хатлар бар икән белә идем, ләкин нинди эчтәлектә икәнлегенә ул вакытта кызыксынмадым. Аннары инде бу хатлар нинди эчтәлектә икән, ничә язылган икән дип аннары кызыксынып менә актарып, чемоданнарын итеп актарып караганнан соң искиткеч гаҗәп кешеләр булганнар икән дигән фикергә килдем. Мин бу гаиләнең киленегенә 1970 елда килен булып төштем. Менә шуннан бирле хәзер 49-48 ел шушы Галиева булып йөрим. Нәрсә әйтә алам бу гаилә турында? Шушы гаиләгә хәйләчлене булып киткәнемә бик канәгать, чөнки бик тәртипле, бик матур борынга үзенең тарихы булган матур гаиләгә эләккән икәнлегемә бик канәгать булып яшим. Мине бу хатларына мине бигрәк тә менә әти, кайнатам булган кеше бик акыллы кеше иде, кайнанам да бик акыллы, бик тәртипле, бөтен тарихны үз эшләренә сыйдырган шундый бай кешеләр иде, рухи бай кешеләр. Әтинең менә сөйләшкән вакытта әйткән сүзен хәтерлим. Мин кызым ул кадәр мәхәббәт дип үлеп бетеп өйләнмәдем. Но ана әниеңне бик тә хөрмәт иттем. 7 ел буе хат алышып тордык. Менә шушы язган хатлар, анаңның язган хатларны мине үлемнән коткаргандыр дип уйлыйм диде.
Менә бу сүзләр минем колакта гел һаман яңгырап тора. Менә шуның кадәр тирән ихтирам берсенә-берсе аларны мәхәббәттән дә көчлерәк итеп бәйләп, тормыш кырып яшәргә, балалар үстерергә һәм авылдашлар арасында бик хөрмәтле кешеләр булып яшәргә мөмкинлек биргән. Әни вафат булганнан соң, тагын әтинең сүзе колагымда яңгырап тора. Ауда алтын баганам диде. Сугышчы Госман Галиев өчен Сараның хатлары бик кадерле була. Бәлки, нәкъ менә ике арада йөргән шушы эшкерсез хатлар берсенә аяусыз сугышта исән калырга, икенчесенә тылдагы авырлыкларны җиңәргә көч биргәндер һәм ярдәм иткәндер. Районыбыз талантлы шәхесләргә бай. Измә авылында туып үскән Гөлфия Фәйзрахманова шуларның берсе. Бүгенге көндә ул Чаллы шәһәрендә яшәп иҗат итә. Театр актрисасы үзенең башкарган рольләре белән халык күңелен яулый. 3нче көн туган авылында аның иҗат кичәсе булып үтте. Чарада Әлфия Мөбәрәкова катнашты. Измә ул мәдәният йортында Татарстанның атказанган артисты, Чаллы дәүләт драма театры артисты Гөлфия Мәүлитова Фәйзрахманова иҗатына багышланган кичәгә һәркем үз итеп, эчке бер ярату, хөрмәт хисе белән килде. 26 ел буе шушы театрда эшләп, дистәләгән рольләр башкарып, халык ихтирамын яуларга өлгергән Гөлфиянең туган авылы сәхнәсендә халык белән беренче тапкыр очрашуы иде. Мин үземнең иҗат юлымны Минзәлә татар дәүләт драма театрыннан башладым. 2 ел мин Минзәлә театрында эшләдем. 93 елдан инде мин Чаллы татар дәүләт драма театрында. Минзәлә театрында менә 13 яшьлек малайлар ролендә уйнаган идем. Минзәлә Чаллы театрына килүгә миңа 80 яшьлек әбиләр ролен бирделәр. Шундый киң диапазон дип әйтәсем килә. 13 яшьлек малайдан 80 яшьлек әбиләргә күчү, кинәт кенә күчү. Гөлфия, минем шулай да сезне Казанда күрәсе килә. Мин инде Чаллыда төпләндем, Чаллыны яратам. Мин инде үземне хәзер соң дип уйлыйм Казан. Казан минем өчен соң инде. Бүген тамашачыларга нәрсә әйтер идегез? Мин тамашачыларыма бик рәхмәтлемен, алар алдында башымны иям. Инде спектакль безгә дә бит менә тулы зал булып килделәр. Мине димәк хөрмәт итеп, яратып көтеп алганнар. Бик рәхмәтлемен тамашачыларыма. Йыллар имен булсын. Ел менә шулай очрашып яшәргә язсын иде. Бик күп спектакльләребез безнең. Репертуарыбызда 30-дан артык спектакль. Һәр спектакль шулай авылдашларыма күрсәтәсем килә алып кайтып. Эшкә бер дулкынлану, сөенеч һәм шатлык тулы хисләрен укытучылары да тыя алмый. Класс җитәкчесе Римма Пашихапова үз укучысы турында яратып, җирсеп, сөенеп сөйли. Мин аларны 4нче класстан кабул итеп алдым. Алар бик әйбәт укытучылардан, бик тәртипкә өйрәнеп, мин аларның тәртипләренә, уңганлыкларына, булганлыкларына, ул минем иң беренче укыткан укучыларым, иң беренче балаларым. Шуларга мин сыкланып укыта тордым аларны, сыкланып эшләдем мин алар белән. Сәхнә матур итеп бизәлгән. Анда Гөлфия төрле елларда башкарган рольләрдән өзекләр күрсәтә. Тиз-тиз сәхнә киемнәрен алыштыра да тизрәк тамашачы янына чыга. Әйрәнлеккә жасап шатлыгым, аны үзәргә жарам идем. Әйрәнлеккә физкультура борынгыша, менә фигура бозылып бара башлаган. Котлыбай кайткан түгелмесең? Ни хәл Котлыбай кайттыңмы ни? Дәрстә. Әйбәт дәваладылармы? Санаторийдә ничек шәп дәваладылармы соң? Әйбәтме, жарар. Нәрсә дисең, кем дисең? Дөлдөлдә сорашасыңмы? Дөлдөл. Ул дөлдөлгә нәрсә булсын, үлет кырыр. Халилурым үлгәннән бирле менә шишти нервларымны бетердек, әһәр суккыры. Авырмый шул, чәчрәгенә ичмасам авырса. Нәрсә дисең? Ишлим дисең? Өйләнәм дисеңме? Кемгә? Миңамы? Әстәгъфирулла, көлмә бу катыннан. Оннан башка шушы кадәр дөнья белән дәстәшләргә белми изаланам. Җитмәсә, әнә Закир җаным каланып күчеп кайтырга риза түгел. Менә шушы кышкыртны карашыга берәр бабай табылса, җире көнне-төнне Алладан сорыйм. Нәрсә дисең? Сине генә җаратып өйләнмәдем дисеңме? Эй, бахыркаем! Бигрекләрдән нык жараттың шул син мине. Эй, үземнең дә сине беләндер яшәп карыйсың, тиләгәби. Тамашачы
Аннан күзен дә алмый. Үз Гөлфиясе бит, авылдашы. Беренче рәттә утыручы Рафия апа кызы өчен ихлас күңелдән сөенә. Сәхнәдә төз адымнар, матур сөйләм, тыйнаклылык, ихласлык хакимлек итә. Менә нинди икән бит ул безнең Гөлфиябез. Ул һәркемгә рәхмәт әйтә. Үз тамашачысына тугрылыклы булуы хакында сөйли. Зал тутырып килгән тамашачылары арасында татар теле һәм әдәбияты фәне укытучысы Мәдинә апа Исламова да бар. Гөлфия безнең элеккеге укучыбыз. Мәктәптә тырышып белем алган, актив пионер булган. Сәхнәне яраткан, кечкенәдән төрле спектакльләрдә катнашып, үзенең теге авыл сәхнәсендә үзен сынаган. Аннан соң шул кадәр хыялый булып, үзенең хыял канатында каядыр еракка очып, үзенең язмышын үзе тапкан, менә хәзер зур сәхнәләрне яулаган артистка ул минем өчен. Нинди теләкләрегез бар анда? Инде яулыйсы үрләрен яулаган. Аллаһы Тәгалә инде яңадан да уңышлар насыйп етсен, ярдәменнән ташламасын, гаиләсе матур булсын, тигез булсын, балаларның игелеген күреп, яңадан матур рольләр уйнап, безнең менә авыл сәхнәләрендә онытмыйча, авылга да кайтып, авылдашларын сөендерергә ясын иде дигән теләктә калам. Ул көнне Гөлфия Файзрахманованы тәбрикләргә район мәдәният бүлеге мөдире Рөстәм Заһидуллин, Измә авыл җирлеге башлыгы Әлмир Шәйхетдинов, Измә урта мәктәбе директоры Айнур Шәймәрданов, язучы журналист Гөлсинә Галимуллина, мәдәният йорты директоры Зөлфәт Саматовлар килгән. Очрашуны башлап, оештырып йөрүчеләрнең берсе Гөлсинә Галимуллина икән. Һәрвакыт шулай. Безнекеләрне бил дигән шундай зур сүз бар. Ул безнең Измә ягыннан, Измә авылыннан, һәм гомумән безнең тирә-яктан чыккан бердән-бер Татарстан кызның артисткасы. Безнең якларда бөтен артист юк. Менә шу Измәнең ул бердән-бер артисткасы Гөлфия. Менә шул яктышлар белән сөйләшеп утырдык та, әйдәгез әйтәм, Мәдинә апа, Рима апа, Гөлфия Файзрахманованың шундый зур юбилей үткәргәнлеген әйтәм. Безнең Измә сәхнәсендә. Авылдашлар моны күтәреп алдылар, бөтенесе. Һәм инде мин сценарий язып, менә бүгенге шундый бәйрәмгә җыйналдык. Үзебезнең авылдашыбызны Измәдән йөрәкләргә таныткан артистыбызны зурлыйсыбыз килде. Гөлсинә ханым, менә Гөлфия Файзрахманова Мәүлидова, ул менә үзегез, сезнең өчен кем ул? Ул минем күршем. Без бергә бер чишмә су эчеп истек. Һәм ул 8нче класста вакытта миңа әйткән иде. Мин Гөлсинә апа үскәч, артист булам дип. Мин шаккаттым. Артист мәйтәм. Әйе, артистай. Ярым әйтәм, артист үзмән дә бер артист чыгар дидем. Менә Аллаһ Тәгаләнең 11 сәгатенә туры килде. Шул вакытта ике сабыйның сөйләшкән әңгәмәсе, һәм Аллаһ шул сүзне ишетте, ул артист булып туган авылына кайтты бүген. Әйе, алга таба да шундый зур уңышлар булсын аңар. Яңадан да шундый зур рольләр башкарып, зур сәхнәләрдә чыгыш ясасын һәрвакыт. Яңадан яңа зур уңышларга ирешсен. Ул һәр Татарстан атказан артисткасы Россия исеменнән алсын. Шундый артистларның бит аларның артистларны зурлый торган бүләкләр бик зур. Һәрбер бүләктә безнең Гөлфиябез өлешсез калмасын. Ерак яшьлектәге уй-хыяллар чынга ашып, театр сәнгате дөньясында үзенең лаеклы урынын тапкан кеше ул безнең бүгенге героебыз. Мактаулы исемнәргә лаек булуы белән бер рәттән хатын-кыз ролен иң оста башкаручы ел артисты исеменә дә лаек була ул. Дәүләт җитәкчеләре тарафыннан тапшырылган мактау грамоталары, рәхмәт хатлары да бик күп аның. Кино сәнгатендә дә үзен сынап караган безнең артистыбыз. Мөселман киносында җиңү яулаган Бибинур фильмында уйнау бәхетенә дә ирешә ул. Саный китсәң куанычлы, күңелле мизгелләр бик күп аның тормышында. Тормыш иптәше Ильяз авылы егете Нургали белән бер ул, бер кыз үстерә алар. Илгә көнгә игелекле балалары белән горурланып, инде оныклар сөяләр. Залда утыручы классташлары да аны тәбрикләргә сәхнә тутырып килгән. Менә без бүген Дөрестәндә туган авылга җыелдык. Монда безнең классташыбыз Гөлфия Шайхулла кызы Мәүлитованың хәзер Файзрахманова инде, аның иҗат кичәсенә дип кайттык. Гөлфия инде ул мәктәптә укыганда артист иде ул. Бик тырышып укыды. Менә истәле
Менә кешедән әйтәләр бит әле баштан ук беленә дип. Действительно артистка ул. Менә без аны бүген дә театрларын карыйбыз. Әле менә бер айлык кына булды. Туган авылга кайтып театрларын күрсәтеп киттеләр авыл халкына. Бик халык ошатты, кул чапты, зал тутырык иде. Менә бүген дә мин уйлыйм инде Алла бирсә халык килә, заллар тулы булыр дип без кичәне матур гына карарбыз дип. Мин алга таба да классташыбызга телим инде алда шунда зур уңышлар, иҗат аңашында инде уңышлар и семьясында тынычып бәхет телим. Артист кеше өчен авылдашлары арасында үз кеше булуы нинди бәхет ул. Әнә бит, күрше-күлән, дус-иш, туган-тумача бар да Гөлфияне тәбрикли. Сез аның спектакльләрен карарга барганыгыз бармы? Бар. Монда авылга килеп куйганында карарга бардык. Аннары бер сабада булды, анда да бардык. Барганыбыз бар, бик яхшы уйный, әйтеп булмый. Бөтен авыл халкы җыелып, бик уважать итеп театрын карады, күрсәтте, безгә театр алып килде. Безнең театрыбыз быел яңа бинага күчәргә тиеш, Алла бирсә, яңа сезоннан театрыбызның бинасы зурая, киңәя. Менә алда шундый бер сөенечле вакыйга тора әле. Ул кичтә сәхнәдән төшмәде Гөлфия. Авылдашларына яңа планнары хакында сөйләде. Үзе язган шигырьләрне укыды. Алга таба да рольләре күп, тамашачылары тугрылыклы булсын. Бүгенгә менә шулар, кичләрегез һәм ялларыгыз ямьле булсын, сау булыгыз.